bir туганнарның хәлен белергә bir җай тапмыйм. Нинди кызганыч. Бу бит бары мәнсезлек кенә, үз-үземне сүгәм. Күпме гомер кабат тузган иш. Күп вакыт та кирәкми, югыйсә, шылтыратып хәлне белергә. Күңелләре булыр иде күптән, кирәк иде барып күрергә. Үз-үземә бик таләпчән булып, гаебемне танып сызланам. Сездән башка узган гомеремне, башка узган күп кызганам. Яныгызга барып, күрәсем килә. Бик сагындым сезне югыйсә. Туганнарым торган җирләр якын, шул яклардан җылы җил исә. Уйларымда гына күрешәм дә, кабат чумам тормыш эшенә. Иртән иртүк хөкүмәт эшенә барсам, кичләр җиткәч җитә үз эшемдә. Bir акыллану сымак килеп чыкты, минем шулай сөйләнеп торуым. Бу сүзләрне язган арада очрашырга план кыруым. Автор Эльнур Галимова.